Гавриил Романович Державин «Поэзия, драматургия, избранный» деп аталған китап нәшір ителу. Һәм Державин оқуларының қойшанға көшірілуін иғлан ету үшін Татар информ мәгълүмат агентлығында матбугат очрашу уздырылды. Толығырақ мәгълүмат хәбәрчеләре без язмасында. Бик зауыклы итеп эшләнгән әлеге китап 1000 дәнәдә генә нәшер ителгән. Ул югары уку йортлары китапханәләренә таратыла, шулай ук Державин премиясенә лаек булучыларга бүләк ителә дип белдерде чыгыш ясаучылар. Бөтен Россия дәүләт юстиция университеты ректоры Ольга Александрова журналистлар тәкъдимен исәпкә алып китапны яңадан гадиерәк итеп эшләп сатуга чыгарырга вәгъдә итте. Державин укулары конференциясенә әзерлек турында Бөтен Россия дәүләт юстиция университетының беренче проректоры Дмитрий Гурьев сөйләде. Аның фикеренчә, 10 ел буе Мәскәүдә үткәрелгән конференцияның Татарстанда Гавриил Державинның туган ягында уздырыла башлавы бик дөрес карар. Быел пандемия булу сәбәпле аның үткәрү вакыты кичектерелгән. Гадәттәгечә катнашырга теләк белдерүчеләр күп. Чит төбәкләрдән генә дә 400дән артык кеше теркәлгән. Казан федераль университетында узачак әлеге конференцияның зур кызыксыну уятуы гаҗәп түгел. Беренчедән, Державин шәхесе үзенчәлекле, икенчедән, ул бренд, ул халыкара масштабтагы вакыйга дип ассызыклады Илшат Гафуров. Без бу конференцияны ноябрь айында үткәрергә тиешек. Безнең партнерлар белән бергә, безнең хөкүмәтебез белән, республика хөкүмәте белән бергә. Менә бу ситуация, пандемия ситуациясе безгә күчерергә туры килде. Наверное, шул майларда, апрельдә, Алла бирсә, ул конференцияны безнең площадкада без үткәрергә җыенабыз. Бу конференцияга менә бу китап чыкты. Без аны библиотекада монда калдырабыз. 8нче том итеп чыгарылган әлеге китап Татмедиа агентлыгына бүләк ителде. Казан университеты ректоры әйтүенчә, киләчәктә Державин әсәрләрен татарчага тәрҗемә итү теләге дә бар. Матбугат очрашуының икенче өлеше әдәби кафеда дәвам итте. Әле яңа ачылган әдәби кафе эшчәнлеге белән кунакларны Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшин таныштырды. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.